әүвәлге халыкларга фарыз булганы кебек, сезгә дә шушылай ук фарыз кылынды. Лә'алләкум таттакун, шаят сез тақва булырсыз дип әйтә. Һәм шулай итеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үз гомерендә фарыз буларак 9 Рамазанда ураза тота. 9 мәртәбә. Чөнки хиҗрәттән соң 1,5 ел узгач әйтте бит, 10-нчы елында да вафат булса, 9 мәртәбә Рамазанга керә. 5 тапкыр 29 көн иде, быел кебек, 4 мәртәбә 30 көн иде. Һәм ел сайын Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям игътикафка керә торган булган. 10 көнгә игътикафка керә торган булган, ләкин соңгы елында 20 көнгә керде. Әлбәттә, ураза тақвалык өчен кирәк дип әйтелде, һәм ул тақвалыгыбызны арттыра. Шуның өчен тақвалык кирәк. Нәрсәгә тақвалык кирәк? Чөнки башка гыйбадәтләребезне без күрә алабыз, тикшерә алабыз, бер-беребезне күрәбез, ифтар вакытында күрәбез, намазда күрәбез. Ләкин уразаларыбызны тикшереп булмый. Беркем уразамны тикшерә алмый. Бәлки мин кухняга кергәнмен, су эчкәнмен. Беркем тикшерә алмый, бары тик Раббыбыз белән. Ягъни минем һәм Раббым арасындагы бер гамәл. Беркем аны тикшерә алмый. Шуңа күрә Кудси хадистә Раббыбыз шулай дип әйтә: "Ас-сауму ли", ураза ул минем өчен, "Ва ана ази биһи", һәм уразага мин махсус савап бирермен. Ягъни аны санап булмый. Башка әйберләр, мисал өчен без Коръәнне укысак, "Ман кара харфан мин китабиллаһ фалаху биһи хасана". Кем Коръәннән бер аваз, бер хәреф укыса, бер изгелек ала. "Вал хасанату би'ашри амталиһа", һәр бер изгелегебез 10 тапкырлана. "Ла aqul алиф лам мим харфун", мин бит алиф лам мим бер хәреф дип әйтмим. "Бәл aqul", киресенчә, алифун харфун, ва ламун харфун, ва мимун харфун. Алиф лам мим 3 төрле хәреф булып санала. Ягъни алиф лам мим укысак, 30 савапка ия булабыз. Башка вакытта. Ләкин Рамазанда бер хадистә 700-гә тапкырлана, бер хадистә 1000-гә тапкырлана, кадәр кичәсе булса 30 меңгә тапкырлана. Чөнки шундый мәканнар, урыннар һәм шундый заманалар, вакытлар бар, алар савапларыбызны арттыра да, гынахларыбызны да. Мисал өчен, кеше монда Казанда бер гынах кылса, һәм шундый ук гынахны Кәгъбәтуллаһ янында кылса, аямасы буламы, юкмы? Мисал өчен, әйтик, монда урлый, һәм Кәгъбәтуллаһ янында урлады. Аямасы була. Шулай ук монда бер намаз кылсак, Казанда Аль-Аксада намаз кылсак, 500 намаз кылып. Пәйгамбәрбезнең мәчетендә намаз кылсак, 1000-гә тапкырлана. Кәгъбәтуллаһ янында шундый ук намазны башкарсак, 100 меңгә тапкырлана. Гынахларыбыз да арттырылып бирелә, савапларыбыз да.